Элек Путин татарлар белән татарча сөйләшергә тырыша иде. Лай куйгыз һәм кешеләргә җибәрегез. Казанның 1000 еллык язмышында Россиянең әһәмиятле тарихи этаплары чыгылыш тапкан. Һәм ватанның безнең язмышында кезгедәге кебек чыгылган. Береде объектив проблемаларда һәм чин мәгәсендә уникаль Россия дәүләтчелегенең кәсерле, күп милләтле, чин күп конфессияле дәүләтчелек. Казан бердән Россия милләтен формалыштыруда бердәм һәм тулапкан Россия халыкларының үсүенә үзенең чин кабатланмас тарихи ролен уйнады дип әйтү һич артыру булмас. Юбилейны оештыруга Казанның Россия өчен зур әһәмиятен терен аңлап якын килде. Ләкин нишләптер 2008 елда аннан соң Казанның теленең бетерүен башлаячак. Башта ул безнең белән уйный. Мин сезнең кебек, мин сезнең өчен, мин сезгә менә мондай беләр күрсәтә алам. Аннан соң ул безнең телебезне бетерә. 2008 елда ассимиляция катырак башлана башлый. Чөнки син татар телен белсәң, син куркыныч буласың Россия Федерацияның яшәүе өчен. Чөнки ниндидер сепаратизм була ахрысы. Чөнки бер нинди дә яшәүе юк икән андый илнең, кем кеше халыкларның ресурсларын урлый.